Alga taба devam etip ekranlar aldına Sızrın şäherендә гомер кичерүче hürmetli milletdaşыбыз Hayrova Zülfiya Şamil kızın çakırıp alam. Bugün 27 fevral günü ул үзенең 50 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ымтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Флюра Шыкуровна котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыган. Дистәләгән еллар элек Үзенең гомерлек яры булып, газиз улым алтын алмадай киленемне өйгә китерде. Бик тиз ара ул үз гаиләбез кешесенә әйләнде. Бер авыл балалары буларак, алар инде күптән бер-берсен белсәләр дә, мәхәббәтләре көннән-көн артты. Үзләренең сөю җимешләре буларак, икесенең уртасында туган бердән-бер татлы кызлары оныгым Юлиямны назлап үстерделәр. Аны укытып, олы тормыш юлына да чыгарырга өлгерделәр. Бүгенге көндә инде оныгымның үз балалары Данил һәм Артемовыз бар. Ә улым белән киленем оныкларына бик кадерле әби, бабай булып гомер кичерәләр. Мин аны гомердә дә килен кебек түгел, ә үз кызым шикелле күрдем. Бар серләребез аның белән уртак булды. Кайгыларны да, шатлыкларны да бүгенге көнгә кадәр уртаклашып яшибез. Мин улым белән киленемнең гаиләсенә сыкланып яшим. Мөмкинлек булган саен алар миңа, мин аларга кунакка барып торабыз. Бу әле озак шулай булсын инде. Үз әнисе кебек күреп, мине хөрмәтләп яшәгәне өчен, баламны бәхетле итә алганы өчен дә рәхмәт сиңа, Зөлфиям. Кадерле Зөлфиям, менә синең матур туган көнең җитте. Шул уңайдан миңа иң җылы теләкләрне җиткерергә рөхсәт ит. Кадерлем, алдагы гомереңдә бары имин көннәр телим. Якыннарың сине хөрмәтләп яратсыннар. Кәефләрен төшерә торган хәбәрләр ишетергә язмасын. Бәла-каза синнән ерак йөрсен, кызым. Кадерлебез туган көнен каршы ала кыш айы. Безгә аны котларга бит чыкты менә бер җайы. Ни телим, барысы бар, җан тынычлыгы булсын. Бүгенге матур бәйрәмдә шатлык белән өй тулсын. Саулыкны бер зур капчыкка бирер идек тутырып. Бүген бергә шәйләр ичеп торыр идек утырып. Улыбызны бәхетле итә ала алдың тормышта. Кирәк чакта назлы булдың, вакытында кырышта. Мең рәхмәтләр яусын сиңа, бар кылган эшең өчен. 100 яшеңә җитәргә дә бирсен Ходаем көчен. Ирең белән тигез генә гомерләрне итегез. Икәү бергә шатландырып, алтын туйга җитегез. Туган көн ул бәйрәмнәрнең шатлыклы, күңеллесе, киләчәгең якты булсын, тынычлы бүгенгесе. Hürmetli Zülfiya Şamilovna, алтын юбилейгез mübarәк булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Бәхет, шатлык юлдаш булсын, кабул булсын теләгем. Балаларым, кызчыкларым, исән-имин булыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Сезнең өчен яшим җирдә, сез дип тилә йөрәгем. Кирәк булса сезнең өчен, утка суга керермен.
минем шатлык, кыйын чакта борчылам. Сездән башка яшәвемнең бер яме дә юк заман. Балаларым, йолдызларым, исән имин булыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз.